Хайырлы ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Туган ягына кадерле яткәрләре кайтты. Әлмәттән сугышта хәбәрсез югалган солдат документлары музейга тапшырылды. Татарстан туристларны җәлеп итә. Кукмара районында да туристларга мавыктыргыч программа әзерләгәннәр. Шаңгы юллары чакыра. Актанышта кышкы спорт ярышлары узды. Бүген Россия Федерациясы прокуратурасы хезмәткәрләре көне. Татарстан хөкүмәте исеменнән прокуратура хезмәткәрләрен һәм ветераннарын премьер-министр Алексей Песошин котлады. Россия прокуратурасы үзенең төп билгеләнешен законның өстенлеген тәэмин итүне, илебез гражданнарының конституцион хукукларын һәм ирекләрен яклауны раслый. Иң катлаулы чорларда тарихның борылыш мизгелләрендә прокуратураның иң яхшы хезмәткәрләре үзләренә тугры булдылар. Ватанга һәм халкыбызга намус белән хезмәт иттеләр. Республика җитәкчелеге сезнең авыр, әмма намуслы хезмәтегез, законлылыкны һәм хукук тәртибен ныгытуга зур өлеш кертүегез өчен ихлас рәхмәт белдерә диелә котлауда. Яңа ел бәйрәмнәре көннәрендә Роспотребнадзор оешмасы хезмәткәрләре республикадагы 49 объектта ковидка каршы таләпләрнең үтәлмәвен ачыклаган. Бу турыда Татаринформ агентлыгында узган матбугат конференциясендә әйтелде. Каникул вакытында кибетләрдә, ресторан-кафеларда, балалар лагерьләрендә, ял итү урыннарында тикшеренүләр үткәрелде. Республикада эпидемиологик хәл тотрыклы, авыручыларга хастаханәләрдә урыннар җитәрлек, барысы да штат режимында эшли. 2420 кешегә ковидка каршы прививка ясалган. Спутник В вакцинасының 6900 кешегә җитәрлек комплекты бар. Вектор фәнни институтында коронавирусның яңа Британия штаммы мутациясе өйрәнелә. Табиблар сәламәтлеккә карата игътибарлы булырга өнди. Вакцина ясаткан кешеләргә дә ковидка каршы таләпләрне төгәл үтәргә кирәк. Чөнки ковидка каршы иммунитет икенче тапкыр прививка ясатканнан соң гына барлыкка килә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында яңа ел каникулларындагы аянычлы хәлләргә йомгак ясадылар. Бәйрәм көннәрендә Татарстанда 111 янгын чыккан, 14 кеше янып үлгән. Күңелсез статистика турында киләсе язмада. Яңа елның беренче көненнән башлап янгыннар нәтиҗәләре турында министрлыкка аянычлы хәбәрләр килә башлаган. 10 гыйнварга янып үлүчеләрнең саны 14 кешегә җиткән. Шәхси йортлар һәм фатирлар янган. Янгыннар бер-бер артлы республиканың төрле төбәкләрендә килеп чыккан. Түбән Камада күп фатирлы йортның беренче катында 3 бүлмәле фатир яна. Бәхеткә корбаннар булмый. Янгын сөндерүчеләр 14 кешене коткарган. Шуларның 6-сы балалар. Шул ук көнне Шалыда да фатир яна. Ират гәүдәсе табыла. Ул бүлмә уртасында кәнәфидә утырган була. Әгәрҗи районында янгын вакытында тагын бер иратны да шундый хәлдә таба алалар. Агач чыр тулысынча янып бетә. Янып үлүченең бирегә яңа елны каршылау өчен Ижевск шәһәреннән килгәнлеге ачыклана. 4 гыйнварда Казанның Боевая урамындагы йортның 8-нче катыннан янгын вакытында кешеләрне алып чыгалар. Бәхеткә барысы да исән кала. Күп очракта янгыннар саксызлык сәбәпле килеп чыга. Сөрем газы яки төтен агулануга китерә. Янгыннарның күп өлеше шәхси секторга туры килә. Леногорский районының Федотовка авылында бер ир һәм хатын-кыз янып үлгән. Азнакай районында бер ирнең, Шалыда өлкән яшьтәге ир белән хатынның гомере өзелгән. Аларның гәүдәләрен йокы бүлмәсендә табып алганнар. Янгыннарның күп очрагы торак секторда чыккан. Төп сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Янгын сөндерүчеләрнең оператив гамәлләре аркасында янгыннан 20 кеше коткарылды. 1 гыйнвар көнне Түбән Кама шәһәрендә янгында махсус сулыш алу аппараты белән торак йортның төтенле подъездыннан 14 кеше коткарылды. Шул исәптән 6 бала. 4 гыйнвар көнне Казанның Боевая урамында күп катлы торак йортның 8-нче каттагы янгынны сөндергән вакытта янгын сөндерүчеләр 5 кешене коткарды. Тагын бер кешене коткаручылар 5 гыйнвар көнне коткардылар. Агулану билгеләре белән иратны ашыгыч медицина ярдәменә тапшырдылар. Әле ел башландыгына, янып үлүчеләр саны байтак инде. Янгын сөндерүчеләр уяулыкны югалтмаска, тәмәке тартканда һәм мич электроприборлары белән эш иткәндә сак булырга чакыра. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лесина, Рәмзил Миранов, Татарстан яңалыклары.
Пуля, документлар һәм бер фотосурәт. Бөек Ватан сугышыннан соң Әлмәт районыннан хәбәрсез югалган солдат Михаил Токаревтан истәлеккә шулар гына калган. Җиңүдән соң 75 ел узгач, бу бәһәсез атрибутлар геройның туганнан туганына тапшырылды. Кызыл армия солдатының истабарлары һәм рәхмәтле туганнарының тантаналы очрашуы Туган якны өйрәнү музеенда узды. Очрашудан безнең репортаж. Мы его будем всегда вспоминать. Он молодым совсем ушел на фронт. Людмила Фокина абысының табылуына гомере буенча ышанып яши. Михаил Иванович Токарев документларын Ленинград өлкәсендәге җирле отряд истабарлары табып, Татнефть эзләү отрядына тапшыралар. Эш шуның белән туктатылмаган. Истабарлар берничә ай дәвамында сугышчының туганнарын эзләгән, каһарман турында мәгълүматлар табылгач, туганнарының күңеле тынычланган. Сугышчының җирләнгән урыны билгеле. Туганнары тыныч күңел белән Невский җирлегенә бара ала. Анда һәлак булучылар истәлегенә зур мемориал куелган. Истабарлар 60-нчы гвардия укчылар дивизиясының кече сержанты адресы язылган хатны таба. Михаил Токарев Татарстанның Актаныш районы Илтен Бота авылында туган. Ул 1943 елның 23 июлендә һәлак була. 20 яшьлек егетнең гомере кыска була. Фотосурәт, 2 пуля һәм хат. Аннан шушы ядкәрләр генә кала. Әлеге истәлекле әйберләрне сугышчының туганы киләчәк буыннарга мирас итеп авылдагы туган якны өйрәнү музеена тапшырды. Всем огромное спасибо за такой труд. Мәңгелек ут янында да һәлак булган сугышчыларны искә алдылар. Һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Хәзер район һәм музей тарихында тагын бер мөһим экспонат барлыкка килде. Билгесез солдат каберләрен эзләү бөтен ил буенча әле дә дәвам итә. Хәбәрсез югалган дип саналган меңнәрчә сугышчы инде җирләнгән, күп кенә исемнәр яңадан торгызылган. Солдатларның туганнары аларның кайда сугышканы, һәлак булган урыннарын белде. Батырлар даны онытылмый. Ул мәңгелек. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы. Шаллыдагы Шулман проспектында төзелүче мәктәпнең нигезе әзер. Бу хакта мэрияда узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, 1224 урынга исәпләнгән белем бирү учреждениесе республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевнең адымнар проекты буенча төзелә. Биредә балаларны 3 телдә укытырга җыеналар. Проект нигезендә участокта 51 сыйныфны сыйдырырлык 4 катлы бина барлыкка киләчәк. Яңа күп телле мәктәп киләсе елның 1 сентябрендә ачылырга тиеш. Административ оештыру эшләрен алдан ук башлап җибәргәннәр. Педагогик коллективны формалаштыруга кирешкәннәр. Яңа ел каникуллары Татарстанны якыннанрак белү өчен кулай чак булды. Һәр район читтән килгән кунакларга кызыклы программалар тәкъдим итте. Кукмара районында да туристларга мавыктыргыч программа күрсәттеләр. Тулырак киләсе репортажда. Кукмара районы үзенең итекләре белән данлыклы. Аларны 150 ел инде бастыралар. 1 ел эчендә 1,5 миллион пар аяк киеме җитештерелә. Туристларга ассортиментны фирма кибетендә бәйләргә тәкъдим итәләр. Районда тагын бер мөһим предприятие – металл савыт-саба заводы бар. Ул бөтен илгә танылган. Биредә тәүлек эчендә 15 мең металл савыт-саба эшләп чыгарыла. Экскурсияда туристларга савыт-саба җитештерүнең барлык этапларын күрсәттеләр. Кукмара буйлап җәяүле экскурсия һәм туган якны өйрәнү музеена бару да аерым игътибарга лаек. Биредә 10 меңнән артык экспонат. Көнкүреш әйберләреннән алып, төрле чорларның археологик табылдыкларына кадәр бар. Шулай ук җиләк үстерү теплицасына да алып баралар. Актив ялдан соң Кукмараның танылган тәм-томнары һәм камыр ризыкларын авыз итәргә тәкъдим итәләр. В Кукмарском районе турист может утолить любую гастрономическую жажду. Кукмарада туристларга төрле тәмле ашамлыклардан авыз итү мөмкинлеге күп. Беренче чиратта шунда җитештерелгән лимонад эчемлеге. Ул элеккеге сыйфат таләпләренә туры килә. Икмәк, күмәч ассортименты да төрле. Чемпион икмәге үзе генә дә не тора. Һәр турист бу хакта белә. Туристик маршрутлар арта, танылган язучы Чыңгыз Айтматовның нәсел шәҗәрәсе Кукмарага барып тоташа. Кызыксынучыларга туган якны өйрәнү музеенда материаллар күп. Баллы тау ял базасында һәм Парлык күл кунак йортына бару Кукмара районының матур табигатын күрү мөмкинлеген бирә. Тур турында тулырак мәгълүматны рәсми сайттан табарга мөмкин. Айзилә Батырханова, Алсу Гыйльманова, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.
Казанда узган ял көннәрендә яуган карны көрәп тиешле урыннарга ташуда 636 техник эшләде. Кайбер ишек алларына хәтта җәяү генә түгел, автомобильдә керүдә кыенлашты. Ишек алларында кар көрәүчеләргә киеренке эшләргә туры килде. Йорт яны территорияләрен, квартал эчендәге юлларны тәртипкә китерүдә көн саен 2000 ишек алды җыештыручы, 135 махсус техника җәлеп ителгән. Башкаланың үзәк магистральләрендә карны төнге вакытта көрәп махсус урыннарга ташыйлар. Соңгы көннәрдә генә дә Казан юлларыннан 12 000 тоннадан артык кар чыгарылган. Аны полигоннарга кар эретү камераларына илтәләр. Республика юлларында барлыгы 636 кар көрәү техникасы эшли. Шуларның 450-се төбәк юлларында. Алдагы 2 көндә Татарстанда салкын булачак. Төнлә һава температурасының 30 градустан түбән төшүе ихтимал, атна азагына буран чыгуы көтелә. Гидрометеорологлар фаразлавынча, ул 14 гыйнварга башланып, җомгага кадәр дәвам итәргә мөмкин. 10 гыйнвардагы буран яңа елда чын мәгънәсендә рекордлы булды. Бер тәүлек эчендә Казанда 10 мм кар яуган. Бу айлык норманың 4тән 1 өлеше кадәр. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Яңа ел каникуллары көннәрендә Актаныш районында төрле спорт чаралары оештырылды. Кыш бабай призына узган өстәл теннисы, мини-футбол, шахмат, йөзү, көрәш ярышларында өлкәннәр дә, балалар да теләп катнашты. Чаңгы трассасы спорт ярышларының үзәгенә әйләнде. Гыйнвар башында районда ел сайын спорт һәм сәламәтлек декадасын үткәрү матур гадәткә керде. Мәгариф, мәдәният хезмәткәрләре чаңгыда узышуда ГТО нормаларын тапшырды. Район советы һәм башкарма комитетта эшләүчеләр дә осталыкларын күрсәтте. Актаныштагы бүләк чаңгы трассасын бер кайчанда куркатлаганы юк. Биредә спорт мәктәбе укучылары көн сайын узышларга чыга. Аларга предприятие оешмаларда эшләүчеләр дә кушыла. Катнашучылар саны асыклап әйтәм елдан-ел арта. Бірінші елдеріне баштарап енді бір шаңғышыға 10 тамашашысы болса, қазір енді бір шаңғышыға яқынша бір 3-4 тамашашы білен келелер. Шаңғышыларына артады бетерсін келе енді. Өз шаңғыларын бұлдырған ғайлелер көп, ғайле білен үйрішілер көп қазір. Бұш вақытларын салқалада, сәлемәтлерін қойырды өткерушілер артанашымызда көбейі. Енді мінен шушы бөлек шаңғы базысында білінен Душанбе күннен қала бүтін күнні де шаңғы прокаты ішлей. Кімнің шаңғысы yok енді бір тапқыр шаңғы жуырға мүмкіншігін таба аладыр енді. Эштән соң чаңгы шуара килүче арасында Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттаховны да еш күрергә мөмкин. Җитәкче озак еллар чаңгы спорты белән шөгыльләнүнең нәтиҗәсен бәйгедә дә раслап күрсәтте. Өлкәннәр арасында узышта беренче урынны яулады. Финишка кайбер яшьләрдән дә алданрак килде. 21 елның башы бик матур тора, һава шартлары артык суык та түгел, кары да бар. Шуңа күрә район халкын үзебезнең арттан ияртеп без шушы трассага бастырга тиеш. Өлкән узышчылар арасында Айрат Кәрәмов белән Әбүгали Әхмәтгалиев та яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Яшьләр арасында яшьләр бүлеге җитәкчесе Назыл Латыповка тиңнәр булмады. Район совет аппараты җитәкчесе Иршад Вахитов белән юридик бүлек җитәкчесе Дилфат Сәлимов аннан бераз гына калышты. Хатын-кызлар арасында җиңүче масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге җитәкчесе Ләйсән Тимерова. Үзебезнең турыда кайгыртырга тиеш, уйланырга тиеш. Шуарга тиеш, чаңгысында кылган төрләре белән шөгыльләнергә тиеш. Профессиональ вариантта алмаса да, барыбер шөгыльләнеп кайту инде ул барыбер файда булып тора, тән языла, рәхәт булып китә. Актанышта чаңгы спортын изүтүчеләр өчен хәзер 2 чаңгы базасы эшли. Бүләк чаңгы трассасыннан тыш 57-нче бистәдәге Нөркә базасында да чаңгыда шуарга була. Спорт мәктәбендә шөгыльләнүче укучылар республика ярышларында да чыгыш ясап, еш кына призлы урыннарны яулыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге. Минималь компьютер графиксы, шын янгыннар, шулай да кино фильмын төшергән чакта бер агачка да зыян килмәгән. 2020 елгы Огонь картинасының премьерасын тамашачыларга күрсәтә башладылар. Огонь фильмы янгын сөндерүчеләр һәм коткаручыларның каһарманлыгы турындагы фильм. Аларның гадәти эш көннәрен дә батырлыкка тиңлиләр. Бәләгә юлыккан кешеләр инде ярдәмнән өметләрен өзгән чакларда да коткаручылар үз гомерләрен куркыныч астына куеп ярдәмгә ашыган. Чын, көчле, игътибарлы, улы йөрәкле ир-атлар. Почему это без каски-то, а?
Да я в ней как прораб выгляжу. Лопата как кривая. Дизайнерская. Фильмның режиссеры Алексей Нужный компьютер графикасын оз кулланырга тырышкан. Төп максат актерларның күзләрендә ут янып торуга ирешкән. Фильмны төшергәндә табигатькә дә, агачларга да зыян салынмаган. Девчонки, я из железа. Я вообще не горю. Ведь ни одного шрама нет. А, это что? А, это? Это аппендицит. Я его сам пальцем выдрал. Төп геройлар гади кешеләр. Алар иләрендә сирәк була. Аз хезмәт хакына вертолетларда, самолетларда очалар, янгынны тиз арада сүндерергә тырышалар. Тик кай чакта барысы да теләгәнчә генә барып чыкмый шул. Фильм очень понравился. Впечатлил своим большим масштабом. Раз 7-8 можно проронить слезу за эту картину. Лично я прослезился. Фильм интересный, очень поучительный. Отличная игра актеров. Мы в восторге от этого фильма. Каһарманлык, мәхәббәт һәм кайгыртучанлык турындагы фильм һәркемнең күңеленә хуш килерлек. Башкалабыз Казан кинотеатрларында гаҗәеп матур картинаны күрсәтә башладылар инде. Чулпан Амири, Алсу Гыйльманова, Булат Шакиев, Татарстан яңалыклары. Соңгы елларда республикабызда якташлык җәмгыятьләре эшчәнлегендә зур җанлану сизелә. Туган якларына хезмәт итүне максат итеп куйган бу оешмаларның районнар тормышында актив катнашуы зур нәтиҗәләргә китерә. Алдагы видео язмабыз Әлки районы якташлыгы турында булыр. Китапка хәйрия акцияләрендә катнашкан якташларның исем фамилияләре язылды. Үтеп киткән ел авыр булуына да карамастан, әлкилеләр өчен бик истәлекле булды. Төрле төбәкләргә сибелеп көн күрсәләр дә, туган яклары белән горурланып, аны сагынып, кеше ватаннары өчен жан атып яшәүче ул кызлары тагын бер тапкыр очрашып, сөйләшергә уйладылар. Якташлар җәмгыяте бик шундый эффектив рәвештә эшли дип әйтәсем килә. Якташларыбыз бик актив, бик тырышалар. Монда инде безнең якташлар җәмгыятендә төрле юнәлештә эш алып барыла. Монда иҗади юнәлеш тә бар. Зыялылар белән дә очрашабыз, балалар белән эш итәбез, районга кайтабыз. Аннары волонтерлык эшебездә, волонтерлык эшендә алып барабыз. Күп эшебез бар, күп юнәлеш алып барыла. Менә бүген инде бездә бик матур бәйрәм. Әлки районы якташлык җәмгыятенә 1993 елда ук нигез салынган. Рәсми төстә Әлки районы якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы 2011 елда төзелә. Аның уставы, рәсми символикасы раслана, берләшмәнең беренче съезды резолюциясе кабул ителә. Районнан чыккан якташлар турында мәгълүмат базасы булдырыла. Әйе, ул бик озак еллар мондай түбән дәрәҗәдә генә булган иде. Хәзер ул безнең Алсу Рөстәмовыбыз бар. Аның хәтле кеше, юк, мин аның исемен атап әйтәм, чөнки ул шуның хәтле. Гомер булмаганны бөтен якташларны җыеп, үзебезнең шушы якта икәнлегебезне горурлык хисен уятып, без һәрвакыт җыелып күрешеп, хәзер рәхәтләнеп яшибез. Дөньялар тыныч имин булсын да менә шулай үзеңнең районың белән горурланып яшәргә насыйп итсен. Кая гына барсаң да үз авылың, үз районың үзеңә якын. Безнең шушы якташлар җәмгыяте бик матур гына эшләп килә. Аллаһка шөкер, шулай үзебезнең әлкибезне мактап, зур мәйданнарга чыгарып, бу моңнар, бу бәйрәмнәр булсын, Аллаһка шөкер, булып торсын. Бер күрешү үзе бер гомер диләр бит. Менә шуңа күрә менә шу бер күрешүне бигрәк сагынып торабыз. Менә без исән сау, без бергә, без кулны-кулга тотынышкан, Аллаһка шөкер дип, менә шундый бер рәхәтләнеп аласы килә, менә шундый бәйрәм кәеф менә шундый. Әлкилеләр милли традицияләрне, йолаларны һәм фольклорны торгызу һәм саклау, буыннар арасындагы бәйләнешләрне ныгыту буенча да зур эш башкаралар. Нәби Дәүлинең бюсты гимназияның каршысында куелды. Ул мәңге булмас иде. Әмма якташлар булышты, Алсу Рөстәмова булышты, аның бюсты 110 еллыгына ачылды 7 майда.
Әлбәттә, бүгенге чарага без бик сагынып, бик теләп килдек. Чөнки без милли үзәк белән, кооператив институтының милли үзәге белән бик тыгыз элемтәдә торабыз һәм алар белән бергә эшлибез. Балаларга тәрбия бирүдә бу үзәкнең өлеше бик зур. Шушындый зур эшләр белән бер рәттән без туганбыз Әлкидә дип исемләнгән шигъри җыентыкның басылып чыгуы да бәйрәмгә тагын да ям өстәде. Иң йомшак кул кәлимәләргә Әлеге басмада 28 авторның иҗат җимешләре тупланган. Көннәр уза, сәгатьләрен санап, ярсуатта ишаба еллары, тормыш давыллары аямыйча, тирән сузды маңбайыма сырларны. Монда төрле-төрләрдә язылган шигырьләр бар. Шуңа күрә безнең Әлки районы якташларының талантларын җыеп барабыз, барлап барабыз һәм шушы җәмгыятебездә шундый эш алып барабыз. Яшь буыннар да белсеннәр безнең өлкән буындагы якташларның сәләтләрен һәм аларда өйрәнсеннәр, килсеннәр. Әйтеп үтәргә кирәк, соңгы елларда Татарстан муниципаль берәмлекләре ассоциациясе каршындагы якташлык җәмгыятьләренең координация советы төзелде. Республиканың иң яхшы якташлык җәмгыятьләрен ачыклау буенча конкурслар оештыруда традициягә әйләнеп килә. Безнең республика күләмендә конкурс узып бара, якташлар җәмгыяте конкурсы. Монда төрле якташлар җәмгыяте катнаша һәм безнең Әлки районы якташлар җәмгыяте 2нче ел инде 2нче урын алып бара. Менә без бик өметләнәбез. 21нче елда 1нче урын алырбыз дип шуңа күрә бик тырышабыз. Үзебезне күрсәтергә, үзебезнең халкыбызга файдалы булуыбызны күрсәтергә омтылабыз да, ашкынабыз да һәм инде файдасы булсын дип тырышабыз. Фәннур Хәсәнов, Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.